Соңгы арада балаларга телне, гореф-гадәтләребезне мирас итеп калдыру өчен төрле проектлар гамәлгә ашырылып килә. Шуларның берсе Татарстан президенты каршындагы телләрне саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән оештырылган җырлы биюле Салаватик дигән балалар проекты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Баланы ана телендә камил сөйләшә белгән, үз милләтен хөрмәт итүче шәхес итеп тәрбияләүдә татар балалар басмалары зур урын алып тора. Татарстан Республикасында төрле яшьтәге балалар өчен Салават күпре һәм Сабантуй журналлары нәшер ителә. Бүгенге көндә бу басмалар мультимедия үзәге булып тора. Журнал нәшер итүдән тыш, редакция YouTube проектларны да тормышка ашыра. Хәзерге вакытта саф татар телендә шундый 10 проект эшләп килә. Салаватик алар арасында иң популяр, үз тамашачысын тапкан җырлы биюле проект. Проектның исеме Салаватик. Бу Салават күпре журналының чираттагы проекты һәм без аны быел февраль айында инде башлап җибәрдек. Асылы ниде? Димәк, быел чыгачак 16 җыр. Алар барысы YouTube каналда. Һәм нинди җырлар дигәндә дә җавап бик гади. Бу үзебез кичкенәдән яратып җырлаган җырлар. Заманча алымнарны кулланып, аларга үзебезнең милли мирасыбызны җиткерәсебез килә. Һәр проектның нигезендә бала тәрбияләү бурычы булган кебек, Салаватикта үсеп килүче буынны моңлы һәм шаян җырлар аркылы тәрбияләүдә мөһим урын алып тора. Проектның төп максаты күпләр кичкенәдән тыңлап, җырлап үскән татарча балалар җырларын яшь буынга аңлаешлы формада өйрәтү, таныту. Балаларны Казан филармониясе солисты Гөлназ Гафурова әзерли, Шулпан Закирова аларның биюләре үстендә шөгыльләнә, аранжировкаларны Руслан Амиров, бик талантлы композитор, әзерли. Менә шундый матур дус команда белән без Татмедиа Junior проектлары кысаларында әлегә менә бу тапшыруларны чыгара башладык. Менә безнең Салаватикларның үзләрендә күреп була, монда җырларның тексты һәм ноталары шулай ук бирелгән. Әмнәмдә QR-код аша инде YouTube каналда әлеге проектны карап та булачак. Проект кысаларында барлыгы 16 җыр планлаштырыла. Шуның 5-се инде YouTube киңлекләренә таралып, 10 меңнән артык карау җыйган. Алия Галиуллина, Вадим Исламов, Татарстан яңалыклары.